Белеме буенча педагог, укытучы, мәктәп директоры булып эшләгән, район хакимиятендә җаваплы постлар биләгән. Бүген ул 200 гектар биләмәсе булган крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы. Бер вакыт Нурлаттан туган авылыма кайтып килгәндә, кырларга карап кайтканда, шундый башыма уй килде. Наил мен әйтәм, шунда тудың, шунда үстең, кырларга караганда. Башка төрле хезмәтләрне булдыра алдың, әтиең булдырган хезмәтне булдыра аласыңмы дигән уй фикер килде. 2009 елны фермер хуҗалыгы рәсмиләштереп, 200 гектар җирне рәсмиләштереп, хезмәт башкара башладым. Хуҗалык штаты зур түгел, үзе белән дүртәү, кадрларны сайлап алам ди. Приоритетта үз хуҗалыгында эш майтара алганнар гына. Игенчелек технологиясе буенча киңәшчеләре, тармакта сыналган дуслары. Җиргә күмдерелә торган орлыгы да дусларыдай сыналган. Ул аларны бары махсуслаштырылган орлыкчылык хуҗалыкларыннан гына юнәтә. Сокланырлык идеал кырлар шулар нәтиҗәсе. Ул үзенчәлек фермеран һәр җылны ул бөтен процессларын белеп эшли, кырлар әйбәт, аны карап торышка күренеп тора, бөтен технология буенча бөтен процесслар эшләнгән. Шәшүнне вакытында шәшелгән, гербицидна обработка, фунгицидна обработка да эшләнгән. Удобрениесе кертелгән. Бер грамм зарлана алмыйм. Моңаеп йөрүдә бернинди дә хәсият юк. Мотор иттереп эшләргә кирәк, эшләгән вакытта тамга ясар өчен түгел, нәтиҗәсе булырлык иттереп эшләргә кирәк. Техникасы бертикле культуралар гына түгел, үлән үстерү, печән хәзерләү эшендә җитә. Барлык мәйданнарның 30 гектарын люцерна алып тора. Капка төргән үләнне кем әйтмешли шәй кебек. Исе дисәң исе, төсе дисәң төсе. Ул инде үзенең өчен генә түгел, халык өчен дә эшли. Безнең җирлектәге халыкны хезмәт белән тәэмин итә. Шулай ук терлек азыгы белән, печән, салам, җирна фураж белән тәэмин итә. Без аларга бик рәхмәтле. Терлек азыгы үз хуҗалыгындагы малларга да җитә. Быел ул аларның баш санын арттырырга ниятли. Район башкарма комитеты җитәкчесе Алмаз Әхмәтшинга ул үзе яңа салып куйган заманча бинаны да күрсәтте. Һәм перспектив планнары белән уртаклашты. Чит җирдә солтан булганчы, үз җиреңдә олтан булуны хубрак күрә Наил Хәйбуллин.